Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимжанова бүгенге программада. 10 километр җәяү барырга иренә һәм ЮХИДИ хезмәткәрләренә эләгә. Әлмәт суды икенче тапкыр исерек килеш руль артына утырган ир-ат эшен карый. Хокук бузуга нәрсә тергеш булган? Барысы да контрольдә. Лениногорскида халык наказларының үтәлешен күзәтүче махсус төркем эшли. Халык барыннан да ешрак нәрсәдән зарлана. Тиздән Сабан туйлар, Баулыда әзерлек ничек бара һәм әлмәтләрне нинди бәйрәм программасы көтә. Әлмәтле 2 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Агымдагы елның мартында ир-ат күрше авылга барырга чыгам һәм ЮХИДИ инспекторларына юлгам. Барысы да яхшы булыр иде. Тик беренчедән ир-ат руль артына исерек килеш утырган. Икенчедән ул инде машина йөртү таныклыгын алдырткан булып чыга. Димәк, штраф һәм транспорт чарасын йөртү хукукыннан мәхрүм ителү урынына аңа төрмә янарга мөмкин. Бу атнада гына шәһәр судында 6 шундый эш билгеләнгән. Вы в судебном заседании вправе знать, в чем вы обвиняетесь, возражать против обвинения, заявлять ходатайство, представлять доказательства. Ир-ат исерек килеш руль артына март айында утырга булган. Эш материалларыннан күренгәнчә, хөкем ителүче идә булган, махмырдан баш авырткан. Денис Стрелков күбәләп тормыйча башын төзәтә һәм юлга чыга. Фатир өчен түләргә кирәк, ә акча эш бирүчедә генә була. Беренче тапкыр ир-ат 2021 елда йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителгән. Әмма тарих янә кабатлана. Тикшерү материаллары буенча ул Кичү авылыннан Кичүчатка юнәлә. Алар арасы 10 километрдан аз гына артык яки 13 минутлык юл. 3 километр машина кюветка ачам. Ярдәмгә ЮХИДИ хезмәткәрләре киләм. Хөкем ителүче үз гаебен баштан ук инкар итмим. Ул хәлакәт урынында беренче тикшерүдән дә баш тартмыйм. Хәтта судтан эшне аерым тәртиптә карауны сорыйм. Ул чакта хөкем ителүчегә аклау карарын чыгара алмаслар идем. Әмма иң катгый җәзадан катылып калу мөмкинлеге дә бар. Әмма дәүләт гаепләүчесе каршы чыга. Шул рәвешле хокук бозучының иң күбе 2 елга ирегеннән мәхрүм итү, иң азы мәҗбүри эшләр көтә. Җинаять эшен дөрес карау өчен эш материалларын җентекләп тикшерергә, гаепләнүчедән һәм шаһитлардан сораштыру алырга кирәк. Киләсе процесс ай уртасына билгеләнгән. Әлеге юл куркынычсызлыгы сагында торучылар төшке ашка мохтаҗ түгел һәм көндез дә, төнлә дә эшли ала. Кордон 2 фото һәм видео фиксацияле комплексым һәм робот мультирадары тизлекне контрольлә тота. Җайланмаларны булачак машина йөртүчеләргә күрсәттеләр һәм аларның объективына ләгмәскә киңәш иттеләр. Юлда электрон инспектор ничек эшли? Робот мультирадары республиканың көньяк-көнчыгыш юллары буенча патрульлек итә. Фото-видео теркәү приборы гадәти Ларгуста урнаштырылган һәм бер урында гына түгел, хәрәкәттә дә эшли ала. Ул үтеп баручы һәрбер машинаның тизлеген үлчи. Тик күңелсез хатлар намуссыз хокук бузучыларга гына киләчәк. Сзади здесь у нас аккумуляторы, и сам процессор. Процессор на кнопке выключается, включается, аккумуляторы вставляются. Приборданы эксплуатацияләүне юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләре тәкъдим итә. Алар җайланмаларны булачак машина йөртүчеләргә, автомәктәп курсантларына күрсәттеләр һәм объективка эләкмәскә киңәш иттеләр. Бу мультиробот ярдәмчесе Кордон М2 комплексы. Мондый электрон инспекторга тәнәфес тәп төшке ашта кирәкми. Поста ул көннәр һәм төннәр буе тора ала. Некоторые блогеры, которые очень любят ходить с рулетки, замерять, где-то что-то услышат там, что это 3 метра положено. Нет, завод-изготовитель дает конкретную рекомендацию стать от метра от проезжей части до 5 метров. Тизлекне теркәү җайланмалары юлларда очраклы рәвештә генә урнаштырылмый, эш урыны ЮХИДИ белән килештерелә. Нигездә приборларны зур тизлек сәбәпле чыккан авариялар булган нокталарга куялар. Там, где устанавливается Фото-видеофиксация комплексы урнаштырылган җирдә юл транспорт хәрәкәтләре саны чыннан да кими, хокук бузулар саны да азая. Автомобильчеләр фикеренчә тизлекне фото һәм видео теркәү җайланмалары акча җыю чарасы булып кына тора. Тик алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуда мондый приборның катнашмавын оныта. Аның функциясе аварияләрне кисәтү. Һәр хәлдә юл хәрәкәтендә катнашучыларга кагыйдәләр буенча йөрергә һәм штрафларга акча тотмаска бер нәрсә дә кылмашаламый. У нас сейчас снижение ДТП идет. Бездә юл транспорт хәрәкәтләренең кимүе күзәтелә. Шуңа күрә шәһәрдә комплексны куллану кирәкле әйбер. Кешеләр камераны күреп тәртип бозмыйлар, төрле авариялар җәяүләрне бәрдерүләр булдырылмый. Это видео камеру. Комплекс хилафлыкны ачыклаганда автомат рәвештә кирәкле мәгълүмат җыела. Анда хокук бозу урыны, вакыты һәм хәрәкәт тизлеге теркәлә. Алар үз чиратында административ хокук бозуларны автомат рәвештә теркәү үзәгенә тапшырыла. Әлмәт территориаль идарәсе юл хәрәкәте куркынычсызлыгы көньяк-көнчыгышның 9 районында 27 комплекс һәм 2 мультирадар куллана.
Лениногорскида сайлаучылар наказларын үтәү буенча эш барышы турында фикер алыштылар. Отырышта Дәүләт Советының торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты рәисе Александр Тыгин катнашты. Лениногорскилар ешкына нинди проблемалар белән мөрәҗәгать итә? Соңгы 3 елда Лениногорскилардан 114 наказ һәм тәкъдим кабул ителгән. Шуларның 80-е инде үтәлгән. 2020 елда җыелган наказларны үтәү буенча хәзер уртак эш дәвам итә. Халык ешрак юлларны ремонтлау һәм төзү, су белән тәэмин итү һәм суларны агызу буенча мәсьәләләр белән мөрәҗәгать итә. Халыкны шулай ук территорияны төзекләндерү, маршрут автобуслары проблемалары да борчый. Сегодня есть приоритетная задача, есть и народный контроль, есть и другие обращения. Я в деревне Трычок, мы попросили его, сделай нам дорогу, и ладно, мы в галошах ходить не можем. Но если не в галошах, а между вашей деревней автобус не может проехать, наверное, не по улице тебе ложить надо, а до деревни довести. Или где-то у нас воды нету там. Дәүләт Советының торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты рәисе Александр Тыгин сүзләренчә, районнарда сайлауларның наказларын үтәүне махсус эшче төркемнәр башкара. Аларның вәкилләре муниципалитетларда эшнең ничә гамәлгә ашырылу турында мәгълүмат җыю өчен шәһәр һәм авылларга чыга. Белгечләр нәтиҗәләр чыгара һәм республика яки федераль дәрәҗәдә хәл итүне таләп итә торган хаталар һәм проблемаларга анализ ясый. Күп кенә мәсьәләләр муниципаль, республика һәм федераль программалар кысаларында, ә авылларда үзара салым хәл ителә. Соңгы 3 елда 12 милли проект буенча эш алып барыла. Милли бәйрәм Сабантуйга да санаулы гына көннәр калды. Ел буе көтеп алган бәйрәмне оештыру эшләре Баулыда инде күптән башланды. Индира Сайфуллина дәвам итә. Сабантуй мәйданы район халкын һәм кунакларны һәр елдагыча яңарып каршы алырга әзерләнә. Мәйдан уртасындагы утыргычлар, төп трибуна сәхнәсе һәм уеннар оештырыла торган төрле мәйданчыклардагы корылмалар яңартылып, буяу эшләре белән бер рәттән чүп-чар, зур булып үскән яки корыган агач ботаклары да кисеп тәртипкә китерелә һәм талпаннарга каршы эшкәртү үткәрелә. Майданны нитәләр малайлар ана агачларын кискәлиләр, шүпләрен җыгалыйбыз менә. Менә монда Сабантуй җирендә килгәндә рәхим итеп шүпләрегезне ташламагыз инде. Менә шундый просьбабыз бар. Ел сайын чистарту, кеше бит үзе менә чистаны ярата, менә шулай чиста калсын инде үзегездән соң. Шәһәрне төзекләндерү һәм яшелләндерү идарәсендә 3 елдан артык эшләүче Римма Евстигнеева да шул фикердә. Бүген ул Сабантуй мәйданындагы утыргычларны буяу белән мәшгуль. Алдан әзерлибез, потому что халык курка. Буяуга буялырбыз дип шуңа күрә инде алдан буяп куябыз. Район башкарма комитеты аппаратының эшләр белән идарә итүчесе Хаким Мөгаинов сүзләренчә, мәйданны җыештыру буенча өмәйләр һәм тәртипкә китерү эшләре әле дәвам итәчәк. Исегезгә төшерәбез, Баулыда Сабантуй бәйрәме 11 июнь көнне булачак. Индира Сайфуллина, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Шимбә көнне 11 июньдә Әлмәттәдә Сабан туен билгеләп үтәчәкләр. Җирле халык һәм кунакларны бай программа көтә. Бәйрәм иртәнге 9-дан башлана. Үзәк мәйданда бу вакытта көрәш буенча ярышлар узачак. Сәгать 10-нан бәхет сандыклары программасы старт ала. Әлмәтлеләрне интерактив күргәзмә, концерт, конкурслар, викториналар, уеннар, мастер-класслар, чәй дегустациясе һәм курчак театры көтә. Сәгать 11-дә авыл хуҗалыгы хезмәткәрләрен бүләклиләр һәм Сабан туй батырын билгеләячәкләр. Кунаклар традицион милли уеннарда катнаша. Биредә шулай ук автор башкаручы Илнат Фәрхуллин, Камертон кавер төркеме, шәһәр һәм районның иҗат коллективлары катнашында концерт узачак. Балалар өчен аттракционнар, батут шәһәрчеге, иҗади лабораторияләр, анимацион программа һәм фотозоналар оештырыла. 12-дә ипподромда традицион ат чабышы көтелә. Тулырак афиша ЮВТ-24 рәсми сайтында урнаштырылган. Анда эләгү өчен экраннарда күргән QR-кодны төшереп алырга кирәк. Әлмәттә Сабантуй көнендә шәһәр мәйданына кадәр транспорт оештырылачак. 11 июньдә троллейбуслар теләүче һәркемне иртәнге сәгать 8-дән кичке 4-кә кадәр йөртәчәк. 1 номерлы маршрут шәһәр хәрби комиссариаты тукталышыннан Ә2-ле Нефтче мәдәният сараендагы картиналар галереясы каршыннан кузгалачак. Сабантуй мәйданнан кайтканда сәламәтлек саклау идарәсенә һәм яшьлек микрорайонына кадәр барып җитәргә мөмкин булачак. Тулырак мәгълүмат белән безнең телеграм-каналда таныша аласыз. Анда эләгү өчен QR-код буенча күчәргә кирәк, аны сез экраннарда күрәсез. Һөнәрләре мохтаҗ кешегә ярдәм кулы сузу. 8 июньдә Россиядә социаль хезмәткәр көне билгеләп үтелә. Бәйрәмне Зәйдә яшәүче Лилия Агиева да каршы ала. Аның белән Аделя Борханова танышып кайтты. Социаль хезмәткәр Лилия Агиеваның һәр иртәсе үзенең карамагында булган өлкәннәргә ярдәм итүдән башлана. Ул социаль кайгыртуга мохтаҗ 4 кешене карый. Шуларның берсе икмәк кабул итү бистәсендә яшәүче Татьяна Тамбовская. Здравствуйте, Татьяна Николаевна. Здравствуйте. Как у вас самочувствие? Как спали?
Хорошо. Татьяна Николаевна беренче группа инвалид, күзләре күрми, мөстәкыйль хәрәкәтләнә алмый. Изге күңелле Лилия ханым аның зур ярдәмчесе. Социаль хезмәткәр ул һөнәр генә түгел, яшәү рәвеше рухи халәттә. Үзенең карамагында булган өлкәннәргә Лилия ханым ачык йөзен, йомшак сүзен жәлләми. Аларның өен җыештыру, азык-төлек китерү, юындыру, ашарны әзерләү, буларның барысы да аның җилкәсенә төшә. Яратып эшлим, эшемне яратам. Татьяна Николаевнага вот киләм, булышам, өйләрен җыештырам инде, ашарга пешерәм, ашатам. Bütün кирәк процедураларны нитәбез инде, эшлибез. Лилия Агиева бу өлкәдә бер ел гына эшләвенә карамастан олыларның ихтирамын яулаган инде. Аларга карата игътибарлы, мәрхәмәтле булуын өлкән кешеләрнең күпсанлы рәхмәт сүзләре дә раслый. Адилә Бурханова, Ангелина Санникова, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.